Әлмәт шәһәре Нур Мөселман мәктәбендә бүгенге көнне 54 бала белем ала. Безнең төп максатыбыз белем бирү белән бергә балаларны төрле кызыклы чаралар белән тагы да укыйсылары килүен, кызыксыну уяту. Быел инде без бигрәк тә күп чаралар, конкурслар үткәрдек. Намаз уку конкурсы, азан конкурсы, Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме конкурсы булды. Һәм менә инде дә Мөселман гүзәллек конкурсына кирип китәргә әзерләнеп торабыз. Мөселман кызы әйбәт, акыллы, әният исен тыңларга тиеш. Дуслары белән дуслыклы булырга тиеш. Мөселман кызы тәртипле булырга тиеш һәм Коръәнне белергә тиеш. Мин хәзер сезгә бер Коръән аятны сөйлим. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахим. Инна аътайнакал кәүсәр фасалли лираббика ванхар. Инна шани'ака хувал абтар. Бу конкурслар аша без балаларның бер-берсенә мөнәсәбәтен яхшыртырга, самостоятельный булырга өйрәтәбез, әйме, өстәл артында үзен ничек тотырга, әтиәниләренә әхлаклы, мехрибанлы булырга, бер-берсе белән аралашкан вакытта да бер-берсен хөрмәт итәргә, һәм бу чаралар аларда теге көнләшү хисе уятырга тиеш түгел, киресенчә, алар шушы чаралар аша бер-берсенә якынайырга һәм бер-берсе өчен сөенә дә белергә тиешләр. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhtaram jamaat. Biz sizning bilan davom etamiz. Bizning topshiruvni arabcha o'qiy bilan ham ko'chamiz. Alg'a taba kelajak harfga bizning harf endi u vav harfi bilan ayrim yozilishi vav harfining shu ravishda bo'ladi. Vav. Vav harfining boshында shulay yozila, shu ravishda o'rtada yozila, ham naq shulay uq ozoqda yozila. Vav harfi harakatlar bilan o'qiganda, ichki harakat bo'lganda va deb o'qiymiz. Ostki harakat bo'lganda vi deb o'qiymiz, ham o'tir bo'lganda u deb so'zamiz. Davom etamiz. Shiratdagi harf yay harfi. Ayrilim yozilishda shu ravishda yoziladi. Yay harfining uch turli yozilishi so'z boshida shu ravishda yoziladi, so'z o'rtasida shu ravishda yoziladi, ham so'z ozog'ida shu ravishda yoziladi. Harakatlar bilan o'qiganda yay harfi shu ravishda o'qiladi. Ichki harakat bilan ya deb o'qiladi, ostki harakat bilan i deb o'qiladi, ham o'tir bilan yu deb o'qiladi. Shuning bilan muhtaram jamoat bizning alfavit tamomlandi. Ham biz kelajak topshiriqlarda endi shu harflarni tuzib, harakatlar bilan o'quv ravishini ko'sharmiz inshaalloh. Shuning bilan assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән чираттагы тапшыруны башлап җибәрәбез. Ризатин Фәхреддин мирасында хатын-кыз тәрбиясенә аерым бер игътибар бирелә. Һәм аның безгә бик таныш булган гаилә, тәрбияле хатын, тәрбияле ана хезмәтләре дә бар. Тәрбияле ана хезмәтенә без сезнең белән бүген тукталып үтәрбез. Әлеге тәрбияле ана китабын менә шундый җыенлыкта карап табып укырга мөмкин. Һәм тәрбияле ана хезмәте Бисмиллаһир-рахманир-рахим шундый сүзләр белән башланып китә. Барча кешеләрне дөньяга китерүчеләр дә аналардыр. Моны үзегез дә ачык беләсез. Ләкин бу кешеләрдән кайсы усал, кайсы яхшы,
Кайсы әдәпле, кайсылары әдәпсез, кайсылары белүче, кайсылары белемсез булырлар. Халыкның яхшы ва усал булуларына күп вакытта аналарның да катнашы була. Бу чыннан да шулай, хөрмәтле җәмәгать. Безнең һәрберебезне дөньяга китерүче, якты дөньяга китерүче, алар барысы да безнең аналарыбыз, әниләребез. Без аларга хөрмәт һәм итагать күрсәтергә тиешлебез. Әниләребез шулай ук безнең киләчәгебез өчен дә җаваплы. Һәрбер ана бу дөньяга баланы китергән икән, ул инде үзен чыннан да бу дөньяга җаваплы итеп, җәмгыять алдында җаваплы итеп үзен хис итәргә тиеш. Чөнки һәр бала җәмгыятьтә үзенең урынын таба белергә тиеш. Бу очракта тәрбияле бала буламы, тәрбиясез бала буламы, аналар җавап бирәләр. Шуңа күрә дә аналар үзләренең балалары алдында үзләрен бары тик уңай яктан гына күрсәтә белергә тиешләр. Алар үзләрен тәрбияле итеп күрсәткәндә генә аларның да балалары тәрбияле булыр. Тәрбияле аналар дөньяның иң кадерле, иң хөрмәтле кешеләрдер, ди Ризатин Фәхретдин. Ахирәттә дә оҗмахның юлбашчылары булырлар, ди. Бу очракта тәрбиясез аналар турында да әйтеп үтә Ризатин Фәхретдин. Чөнки тәрбиясез балалар, алар безнең җәмгыятебезгә чума авыруыннан да зарарлырак микроблар таратучылар булырлар, ди. Бу чыннан да шулай. Әгәр дә инде без балаларга тиешле тәрбия бирмибез икән, алар безнең инде зыян зәүләт сала торган кешеләр булалар икән, алар алдакчылар булалар икән, алар ягъни мәсәлән кешенең әйберсенә тия торган балалар икән, алар бит инде тәрбияле балалар була алмыйлар. Шуңа күрә үзеңне бары тик уңай яктан гына күрсәткәндә генә балаң да сиңа ярып тәрбияле булыр. Бу очракта инде тагын да Ризатин Фәхретдиннең затлы бер фикеренә тукталып үтәргә кирәк. Тәрбияле аналар иң элек үзләренең балаларына тырыш һәм шәфкатьле итеп танытырлар, ди. Шуның өчен тәрбияле аналар балаларын җен, пәри, бишура, кикимора, шүрәле кебек, эт, бүре кебек нәрсәләр белән куркытмаслар, ди. Менә бу сүзгә аерым тукталасым килә. Чөнки Ризатин Фәхретдин әле башка хезмәтләрендә дә әйтеп үтә, куркаклык ул милләтнең хараплыгыдыр, ди. Балаларны куркытырга өйрәтмик, аларга тавыш күтәрмик, кычкырмыйк. Чөнки балаларга кычкырган саен без аларга тавышны тагын да ныграк кычкырып, аларны үзебездән биздерәбез генә. Шуңа күрә аларга мөмкин кадәрле йомшак сөйләшергә, әкиятләр сөйләргә, үзебезнең бүген көндәлек хәлебезне аңлатырга, балалар белән даими рәвештә аралашырга кирәк. Кайчагында менә балалар белән аралашкан вакытта сорыйсың, сез әти-әниләр белән сөйләшәсезме дисең. Балалар әйтәләр, юк, сөйләшмибез. Нәрсә сөйләшәсең инде әти-әни белән? Мәктәпкә йөри торган бала әйтә, нәрсә сөйләшик инде без әти-әни белән? Юк, сез көндәлек әти-әни буларак җаваплы һәрбер бала белән көндәлек бер вакыт табып, билгеле бер вакыт балалар белән аралашырга, аларны дөнья белән таныштырга, аларны җәмгыять белән таныштырга, мәктәптә үзен ничек тота әлеге бала, балалар бакчасында ничек тота әлеге бала үзен, алар белән аралашып торырга кирәк һәм аларны дөрес юнәлешкә бора белергә кирәк. Бу очракта инде Ризатин Фәхретдиннең һәрбер сүзе безнең үзебезгә мирас булып калырлык. Тәрбияле аналар мәктәп, мәдрәсә белән яки уку белән, шулай ук укытучы ва муллалар белән балаларны һич тә куркытмаслар, ди. Без кайчагында укытучы апаңа әйтәм, я булмаса фәләнгә әйтәм дип куркытырга яратабыз балаларны. Һич кенә дә балаларны алай куркытырга ярамый. Аларны гомумән укуга һәм гыйлемгә хирыслыгын арттырырга гына кирәк. Укытучылар белән гомумән дә аларны дуслаштырырга кирәк. Һәм дә инде мөмкин кадәрле алар белән күбрәк ешрак аралашырга. Балаларны җинаксызлыкка, паксызлыкка һәм дә тәрбиясезлеккә шулай ук инде менә кайчагында тәрбиясез аналар өйрәтәләр. Шуңа күрә без балаларны үзебезнең яныбызга җыеп, чиста булырга, пак булырга, тегү әдәпләрен күрсәтергә, үзебезне үзебез һәрвакыт даими рәвештә карап йөрергә һәм дә инде тәрбияле итеп җәмгыятьтә үзебезне күрсәтә белергә өйрәтергә тиеш. Балалар белән даими рәвештә аның өчен аралашу кирәк. Билгеле, тәрбияле аналар балаларын аталарына яхшы итеп күрсәтерләр һәм дә аталарын да балалар алдында яхшы итеп күрсәтерләр. Безнең инде кайчагында шундый очраклар да туры килә ишетергә, әтигез фәлән бит әле, төгән бит әле дип әтине гаепләргә ябышалар балалар алдында. Бу һич тә ярый торган гамәл түгел. Чөнки сез үзегезнең яраткан кешегезне, аның белән гаилә коргансыз икән, сез үзегезнең Аллаһ Тәгалә алдында җаваплык алгансыз икән, менә бу гаиләне кордым һәм бу баланы бүген көндә тәрбияле итәм дип. Инде сез аны ир белән бергә кулга кул тотынышып эшләргә кирәк һәм дә инде әтинең дә анда өлеше кергә тиеш баланы тәрбияләүдә.
һәм дә әтине яхшы яктан гына, бары тик яхшы гамәлләрен генә балаларга үрнәк итеп күрсәтергә өйрәнергә кирәк. Бу очракта Ризаэддин Фәхретдин аталар балаларын куркытып мәктәпләргә җибәрү турысында сөйләгән вакытларында тәрбияле аналар аталарына да ярдәм итәрләр һәм дә аталар да гаиләгә бик нык ярдәмчел булырлар дип менә инде хәзерге вакытта бит без машина белән барабыз, машина белән кайтабыз, барган җирләрдә, әмма ләкин бала белән барган юлда сөйләшеп бару, ягъни мәсәлән, аның белән табигатькә чыгу, андый матур традицияләр югалып бара. Инде аларны яңадан тормышка күбрәк кертеп җибәрергә кирәк, гаилә белән мөмкин кадәрле ешрак аралашырга кирәк, әти кешеләргә дә. Әнидән ерак булырга ярамый. Монда инде Ризаэддин Фәхретдин аналарына инде шундый кызыктан нәсихат бирә әниләргә, тоташтан утырып яки ятып тору никадәр зарарлы булса, йөрү вә эш эшләү адәм баласы өчен шулкадәр файдалыдыр. Шуның өчен тәрбияле аналар балаларын йөртерләр, көчләре җиткән кадәр эшләтерләр. Әмма 7 яшендә яки артык булса, аның намаз укырга да өйрәтеп, намаз да укыттырырлар, чөнки намаз укуның тән сәламәтлеге өчен дә файдасы бардыр дигән. Бу чыннан да шулай, намаз укыган вакытта бит инде гимнастика шикелле була, баланы үзеңнең артыңнан ияртеп инде намазга да өйрәтү кирәк. Бу анадан тора торган эш. Әгәр дә безнең тәрбияле аналарыбыз вакытында балаларны кызганмыйча савыт саба юырга, эшләргә өйрәтәләр икән, балалар кул арасына кереп инде киләчәктә дә шулай ярдәмчел булалар. Менә шуңа күрә тәрбияле аналар, сез инде игътибар итегез, үзегезне тәрбияле итәсегез килсә, шушы китапка мөрәҗәгать итегез һәм дә инде Ризаэддин Фәхретдиннең мирасын укыгыз. Ризаэддин Фәхретдиннең мирасында гаилә дигән китабына тукталачакбыз. Гаилә китабы безнең өчен һәрберебезнең өстәл китабы булырлык китап. Шуннан да һәрберебез безнең гаиләдә кемнеңдер кызы, кемнеңдер улы, я булмаса хатыны, я булмаса ире, я булмаса әнисе, я булмаса әтисе, инде кайсы берләрегез әбисе, я булмаса баласы. Шулай бит. Шуңа күрә без абый булсак та, сеңел булсак та, апа булсак та, безнең һәрберебезгә дә гаиләдә үзебезнең урыныбызны белергә кирәк. Шуның өчен Ризаэддин Фәхретдин инде гаилә дигән матур гына китап язып калдырган безнең өчен. Ризаэддин Фәхретдин әлеге китапны язган вакытта Уфа диния нәзарәтендә гази вазифасын үтәгән. Гаилә мәсьәләләре буенча һәм анарга халык гаиләнең андый сораулары белән гел мөрәҗәгать белән килә торган булган. Шул вакытта Ризаэддин Фәхретдин уйлаган да әлеге кешеләргә әсбаб булырлык, һәркемнең өстәл китабы булырлык китап эшләргә кирәк дип уйлаган. Һәм дә шушындый китап дөньяга туган гаилә китабы. Гаилә китабы эчендә башланып китә гаиләнең төзү көненнән башлап, никах көненнән башлап, ир белән хатынның вазифаларынан. Соңыннан инде хатын белән ирнең вазифаларына туктала, хатын тәрбиясенә туктала. Һәм дә инде менә без сезнең белән узган тапшыруларда сөйләшкәнчә, тәрбияле ана турында сөйләштек без сезнең белән, шулай бит. Һәм инде гаиләнең нигез терәге тәрбияле хатын ди Ризаэддин Фәхретдин. Бу чыннан да шулай. Аннан соң мондый фикер әйтә: хатыннары тәрбияле булган милләт тәрбияле, хатыннары тәрбиясез булган милләт тәрбиясез, хатыннары тырыш вә идарә итүчән милләт бай, хатыннары ялкау вә яки сарыф итүчән булган милләт фақир буладыр ди. Әгәр дә безнең хатыннарыбыз исраф булалар икән, безнең гаиләләребез шуннан да фақир була. Шуңа күрә хатыннарны тәрбияләү инде ирләр кулында. Хөрмәтле җәмәгать, гаилә китабында безнең өчен 21 максат язылган. Әлеге максатларның без һәр баршасында үтибез икән, без әлеге гаиләнең ныклыгын тәэмин итәбез дигән сүз. Ризаэддин Фәхретдиннең шундый затлы бер фикере бар. Гаилә кечкенә бер дәүләттер. Бу чыннан да шулай. Әгәр дә безнең гаиләбезне дәүләт итеп күрәбез икән, әлеге дәүләтнең җитәкчесе булырга тиеш, шулай бит. Әлеге дәүләтнең җитәкчесе безнең хөрмәтле ирләребез. Ягъни мәсәлән, балаларның атасы. Инде гаиләнең матди ягын, икътисадын тота белү, акча тоту, балаларны укыту, тәрбия бирү һәм дә инде башка шундый күршеләр белән, туганнар белән аралашу, буларның һәрберсенең үзенең ишенә ала хатын әлеге вазифаларны һәм дә уларны тиешле дәрәҗәдә үтәргә тиеш. Инде балаларның нинди вазифалары барсың дип сорап куярсыз, шулай бит. Балаларның да үз вазифалары бар, хөрмәтле җәмәгать. Алар үзләренең яшьләренә тиешле хезмәтләрне башкарырга тиеш. Ягъни мәсәлән, савыт саба юамы, тузан суыртамы һәм дә башка гамәлләр. Инде иң кирәклесе көндәлек балалар бакчасына бара икән, ул тәрбия алырга тиеш, гыйлем алырга тиеш. Инде мәктәпкә бара икән, гыйлем алырга тиеш. Мәктәптән без аны ни өчен киендереп озатабыз мәктәпкә, шулай бит. Инде
Мектептен кайтканнан соң ул безгә үй эшләрендә ярдәмгә килергә тиеш ата-анасына. Бу очракта Ризатдин Фәхретдин тагын мондый фикер әйтә. Без инде ана булып үзебезнең өстебезгә балалар тәрбиясенең җаваплыгын алганбыз икән, үзенең тәрбияле ана хезмәтендә дә әйтмәгән шундый затлы фикер әйтеп куя. Ана булу бик бер нигъмәт, муллык вә тиңдәше булмаган бер хөрмәт икәнлегенә шик юктыр ди. Исәпләп карасак, фикернең төбенә асылына төшсәк, чыннан да шулай ана булу нигъмәтен безгә Аллаһ Тәгалә бүләк итә. Һәм дә ана буларак без баланы тиешле дәрәҗәдә тәрбияли алабызмы? Үзебезгә үзебезнең тиешле тәрбиябезне күрсәтә алабызмы балабызга? Без моны турында уйланырга тиеш һәм дә үзебез өстендә даими рәвештә эшләргә тиешле. Ә инде бу очракта мондый фикер: хатын фәкыйрьлеккә каршы бер гаскәрдер ди. Ватаны аның өй, хәрби ныгытмасы тырышлык, хәрби фәне йорт белән идарә итү, коралы энә белән качыдыр ди. Менә нинди акыллы фикерләр. Бүгенге көндә безнең инде хатын-кызлар җәмгыять эшендә эшлиләр. Бер дә җәмгыять эшендә эшләмичә генә гаиләне тәэмин итү мөмкин түгел. Әмма ләкин безнең иң беренче чиратта гаилә икәнлеген онытып җибәргә һич кенә дә ярамый. Чөнки без әле гаиләдә ирне дә тәрбия кылырга тиеш, балаларны да тиешле тәрбия бирергә тиешле. Гаилә дигән хезмәтендә Ризатдин Фәхретдин тагын шундый кызыклы әйберләргә тукталып үтә. Безнең балаларыбыз үсә бит инде, шулай бит. Алар үскәч аларга тиешле кар тауып, өйләндерү вазифасы да безнең балаларны зур тормыш юлына чыгарып җибәрүдә безнең үзебезнең өстебезгә йөкләнелгән, ата белән ана өстенә йөкләнелгән һәм бу җаваплы хезмәтне тиешле вакытында балалар инде җитлеккәч билгеле без башкарып чыгарга тиешлебез. Бу очракта без балаларыбызга аңлатырга бурычлы. Балалар бер-беренә тиңне табырга тиеш. Алар байлыкка кызыгырга, я булмаса матди байлык турында гына уйлап үзен гаиләсен киләчәктә инде упкынга ташый торган шундый әйберләрдән сак булырга тиеш. Һәм дә биредә гаиләнең ныклыгын тәэмин итә торган башка шундый кыйммәтле фикерләр, туй әдәпләре һәм дә инде никахлашу әдәпләре, булар һәрберсе шушы гаилә китабы эченә кергән. Тәрбия дип әйтүдән максат инде менә шундый гаиләнең ныклыгын тәэмин итү турында сүз бара. Һәм дә инде һәрбер гаиләбез нык булсын. Һәр гаилә нык булган саен безнең милләтебез дә ныгый, телебез дә саклана, динебез дә сакланачак, гореф-гадәтләребез дә сакланачак. Һәм инде билгеле безнең милләтебезгә ярып инде дәүләтебез дә ныклы булачак. Без гаилә кечкенә бер дәүләттер дигәнбез икән. Кечкенә дәүләтебезне саклыйк, яклыйк, тәрбияле балалар үстерик. Хөрмәтле җәмәгать, Ризатдин Фәхретдиннең гаилә дигән хезмәтен һәрберегезгә дә укып чыгарга һәм дә аны өстәл китабы итеп үзегездә булдырырга тәкъдим итәм. Бүгенгә сезнең белән хушлашабыз. Киләсе очрашуларга хәтлек сау булыгыз.